Flow Production. Ярты ел йөргәйнек бит бергә, булдылар бурандарда күңелдә. Булар көндәр әле кояшлы, парапам мифаделали. Бәхетле яннан гашык һиңә, патшага охшамаганмын нигә. Ынаулы адналар ти калды, паппейвам делали. Әгәр буйка күңелең кил байыган кояшты бергә одаткан иргә. Әгәр бушага күңелең, һин онытма мине. Әгәр буйка күңелең кил байыган кояшты бергә одаткан иргә. Әгәр бушага күңелең, һин онытма мине. Һин онытма мине. Һин онытма мине. Һин онытма мине. Нимә борчыта күңел түреңдә, яңгырда йөгерәм сәскәменнән. Һуланган һәм һинең башка егет икән, пампера. Сәсләреңдең етәрек, нигә бушка уйнаным. Уйланың, һине мин ала алмай дип. Әгәр бойка күңелең кил байыган кояшты бергә одаткан иргә. Әгәр бушага күңелең, һин онытма мине. Если тебе будет грустно, приходи туда, где провожали мы закат. Если тебе будет пусто, не забывай меня. Если тебе будет грустно, приходи туда, где провожали мы закат. Если тебе будет пусто, һин онытма мине. Һин онытма мине. Һин онытма мине. Һин онытма мине. Не забывай меня.